Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Ислам дөньясы Казанда. Татарстан башкаласында рәсми рәвештә халыкара икътисади форум башланды. Куркынычсыз тәгәрмәч Кукмара районында Ажаган уенының бер этабы буларак үткәрелгән конкурста 100дән артык укучы көч сынашты. Әкият китабы Апуш Татар балалар театр студиясы шәкертләре өр-яңа спектакль премьерасын тәкъдим итте. Бүген рәсми рәвештә Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы үз эшен башлады. Ул 19 майга кадәр дәвам итә. Чараның төп темасы ышаныч һәм хезмәттәшлек. Быел форум 15нче тапкыр уза. Әлеге мөһим вакыйга 85 илдән һәм Россиянең 84 төбәгеннән 18 меңнән артык катнашучыны җыйды. Форум кысаларында агросәнәгать паркында Казан хәләл маркет ярминкәсе ачылды. Кичә аңа тантаналы рәвештә республика рәисе Рөстәм Миннеханов старт бирде. Ярминкәдә төрле ислам илләреннән килгән милли сыйларны татып карарга мөмкин. Барлыгы халыкара сәүдә ярминкәсендә бөтен дөньядан 4500дән артык товар тәкъдим ителә. Россиядә иң зур хәләл сәүдә майданчыгында ислам дөньясындагы әйдәп баручы компаниялар җитештергән тиешле сертификаты булган азык-төлек, кием һәм башка товарларны сатып алырга мөмкин була. Аграрский район Тирса дигән авылда фермерское хозяйство. Без ясыйбыз сырлар, натуральный сырлар ясыйбыз, сулугуни, адыгейский основном инде сырларыбыз. Без көн сайын 3 тонна производствога чыгарабыз пәхләвә, лукум һәм кадаиф. Аларны без үзебез җитештерәбез һәм Татарстанда гына түгел, Россиянең башка шәһәрләрендә сатабыз. Һәм бу хәләл. Форумның эшлекле программасына төрле тема кергән, алар арасында халыкара хезмәттәшлек, икътисад, бизнес, фән һәм технологиялар, ислам финанслары һәм инвестициялары кебекләре дә бар. Форум кысаларында Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең халыкара конференциясе уза. Казан форум Россияны һәм ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең сәүдә, икътисади, фәнни, техник, социаль һәм мәдәни элемтәләрен ныгыту майданчыгы булып тора. Россия президенты указы белән узган елдан форум федераль статус алды. Халыкара БРИКС илләренең спорт уеннары чарасына да бер айдан азрак вакыт калып бара. Уеннар 12 июньнән 23-не кадәр башкалабыз Казанда уза. Татарстанның спорт министры Владимир Леонов ярышларның төрләре турында сөйләде. Аларның соны рекордлы 29 була. Уеннар Казанның 18 спорт объектында уза. Күп кенә майданчыклар өр-яңадан төзекләндерелә. Уеннарда 60 илдән 5000дән артык спортчы катнашыр дип көтелә. Алар Универсиада авылында урнашалар. Хәзер биредә ремонт эшләре бара. Казанда Төбәк фәннәр академиялары ассоциациясының киңәйтелгән утырышы узды. Биредә Татарстан, Башкортстан, Чечен һәм Якутия республикасы фәннәр академиялары президентлары катнашты. Биредә галимнәр берләштерелгән технологиялар һәм фәнни эшләнмәләр турында сөйләште. Гыйльми утырыштан тулырак алдагы язмада. Ассоциацияны булдыру турында килешү ярты ел элек Саха Республикасында 4 төбәк фәннәр академиясе президентлары тарафынан имзаланган иде. Сүздән гамәлгә күчәр вакытта җитте. Саха, Чечен, Башкортстан республикалары академияләренең президентлары Татарстан фәннәр академиясендә уртак хезмәттәшлек юнәлешләрен билгели. В этом году находимся в особых условиях. Рифкат Миннеханов искәртеп узуынча, Россия Федерациясенең 2030-2036 елларга кадәрге милли үсеш максатларын чынга ашыру шартларында Төбәк фәннәр академияләре ассоциациясе эшчәнлегенә аеруча ихтыяҗ арта. Безнең президентның Владимир Путинның указыннан тормышка ашыру өчен без үзебезнең көчне берләшәбез. Очрашу кысаларында галимнәр фәнни үзәкләр белән хезмәттәшлек нәтиҗәләренә хисап ясады, үсеш юллары белән уртаклашты. Алдагы елларда һәрбер академия үз юллары белән бара, ләкин гомуми максатлар бар безнең, шуңа күрә менә бергә эшләргә, республикаларыбызны, Россиянең субъектларын алга барырга.
Төбәк фәннәр академияләре ассоциациясенең уртак фәнни проектларны координацияләү һәм гамәлгә ашыру буенча беренчел тәҗрибә үтте. Алга таба ул даими һәм тагын да кулачлырак булыр дигән ышаныч бар. Мөршидә Җихан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә республикабыз районнарында мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен Обилимпикс фестивале үтә. Аның кысаларында Соба районында мөмкинлекләр фестивале дип исемләнгән чара узды. Ул уникаль фестиваль, чөнки үзенә иҗади, профессиональ башлангычларны да берләштерә. Балалар 7 компетенция буенча көч сынашты һәм иҗади алымнар аша үзләренә һөнәр сайлый алырга мөмкинлегенә ия булды. Чираттагы язма Соба районыннан. Соба аграр күллияте базасында узган чарада Утар инвалид балалар йорты, Кызыл Миша мөмкинлекләре шикле мәктәп укучылары, лесхоз картлар йорты, Балкыш тернәкләндерү приюты катнашты. Барысы 7 юнәлештә көч сынашу мәйданчыклары әзерләнгән. Экспертлар әйтүенчә, аларга кулга тотып эшләү, иҗат итү бик ошый. Бу мелкая моториканы развивайт бик. Бу сабын ясау инде балаларга менә иҗади сәләтне арттыра. Бу бәйгенең асылы мөмкинлекләре шикле кешеләрне җәмгыятькә яраклаштырып, һөнәрле итеп тәрбияләү. Иң мөһиме, һәр компетенциядә техник куркынычсызлыкны саклап, чиста, пөхтә эш итү. Эксперт Илнур Шаймурзин кирәк урында төзәтеп җибәрә, киңәшләрен дә бирә. Балаларда моторлыкны күрә белүне үстерә инде. Балаларның үзләренең эшләвен тәэмин итәргә тырышабыз инде, шуңа алар үзләре мөстәкыйль эшләсеннәр. Әлеге мәйданчыкта бисердан эшләнмәләр ясыйлар. Вак мәрҗәннәрдән муенса беләзек үрәләр. Төгәллекләренә, бисерләрне дөрес урнаштыруларына, чиста төгәл итеп эшләүләренә һәм вакытка карап бәяләячәкбез инде. Көч сынашулар җырлап диярлек узды. Монда җиңелүчеләр юк. Алар тормыш каршылыкларына бирешмичә үз-үзләрен җиңүчеләр. Райля Галявина, Ләлә Зайнуллина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Соба районы. Республикабызда һәр елны куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе үткәрелә. Аның төп максаты балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүче буын тәрбияләү. Кукмара районында да әлеге чарада 28 команда көч сынашты. Алар беренче медицина ярдәме күрсәтү, тормыш иминлеге нигезләрен белүдә үз көчләрен сынап карадылар. Теманы Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева дәвам итә. Кукмара районының төрле мәктәпләрендә белем алучы 100дән артык укучы куркынычсыз тәгәрмәч конкурсында көч сынашты. Элек әлеге чара Ожаган уенында ярышларның бер этабы буларак үткәрелсә, вакыт узу белән ул инде аерым конкурска әверелде. Безнең узган елгы нәтиҗәләр буенча 6 юл фаҗигасы теркәлде. Шунда безнең 6 бала төрле тән җәрәхәтләр алды. Безнең бәхеткә каршы үлүчеләр саны юк. Куркынычсыз тәгәрмәч конкурсы яшь юл хәрәкәте инспекторы отрядлары эшчәнлегендә мөһим вакыйга булып тора. Биредә алар медицина һәм юл хәрәкәте өлкәсендәге белемнәрен күрсәтә алалар. Һәр ел саен куркынычсыз тәгәрмәч конкурсында 9 яшьтән 11 яшькәчә балалар үз көчләрен сынап карый алалар. Алар барысы да яшь юл хәрәкәте инспекторы түгәрәгенә йөриләр. Я научилась в этом году проезжать весь круг. Быел мин медицина һәм тормыш иминлеге нигезләре дәресләре буенча белемнәремне арттырдым. Әлеге түгәрәкне яратам, чөнки ул миңа гадәти тормышта булыша. Куркынычсыз тәгәрмәч конкурсын үткәрү инде яхшы традициягә әверелде. Шунысы мөһим, чара район дәрәҗәсе белән генә шикләнми. Җиңүче командага конкурсның республика этабында Кукмара районы исеменнән чыгыш ясау мөмкинлеге биреләчәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Мәскәү мәдәният үзәгендә Апуш татар балалар театр студиясы шәкертләре әкият китабы дип исемләнгән премьера тәкъдим итте. Әкияти куелышта студияга йөрүче 40 бала катнаша. Спектакль драматург Татарстанның от казанган артисты Шамил Фәрхетдинов пьесасы буенча чын әкият кануннарына буйсынып сәхнәләштерелгән. Премьерадан безнең репортаж. 3 ай тыгыз эш һәм иртәле кичле репетициялар бетте. Ниһаять, Апушның Мәскәү студиясы үзләренең беренче иҗат җимешләрен Казан тамашачысына күрсәтә. Бу нәни артистлар өчен дә, остазлар өчен дә бик дулкынландыргыч. Бер шундый зур гаилә кебек, үземнең балаларым кебек хис итәм алар. Шуңа күрә аларны сүгәм дә,
Яратам да. Прәниге бар, шыбыркысы да бар. Менә 3 ай диярлек мәктәпне калдырып, бернинди ялларга бармыйча, бу чын апушларча без менә шушы чын әкият жанрына туры килерлек спектакль тәкъдим итәбез һәм балалар бик дулкынланалар, чөнки тәүге эш, әле алар команда булып та менә әле генә туып киләләр дип әйтик инде. Әкият китабы спектакльне әзерлек февраль аенда башланган. Балалар репетицияларның күп булуына карамастан бик яратып, ашкынып йөри. Үзара биредә татарча аралаша. Мин йөрим анда җырларга, биергә. Иртәдән алып кичкә хәлләр бик күп эшләрләр алалар шулар. Бер кайчанда арадым, барасым килми димәде. Әйдә тизрәк соңга калмыйк, әйдә тизрәк барыйк дип яратып йөри Аллага шөкер. Кәләпүш кигән зирәк егет гайрәт, нәфисле наданхан, тылсымлы әкият дөньясы. Әкият китабы әсәрен драматург Шамил Фәрхетдинов үзенең кечкенә кызына багышлап язган булган. Теге балалар гына булсалар да, мин алар профессионаллар дип саныйм. Шуңа күрә мин менә дулкынланып, шушындай чын мәгънәсендә бик матур әкият карарга дип килдем. Әкият дөньясында йөзәргә дип килдем. Спектакльнең режиссеры Зөлфәт Закиров өчен дә бу гаилә бәйрәме. Беренче тапкыр бу әсәрне ул 9 ел элек Тинчурин театрында куйган булган инде. Бу минем Тинчурин театрында беренче спектаклем иде. Балама багышлап мин аны чыгарган идем. Кызым туган ел вакытта. Бүген инде мин бу әкиятемне килгән кунакларыбызга һәм әлбәттә улыма бүләк итеп шушы әкият китабын тәкъдим итәбез. Балачакның иң матур мизгелләре танылган артистлар кул астында уза. Бу сәләтле балалар һичшиксез киләчәктә зур үрләр яулар. Бик рәхәт атмосфера һәм безнең балалар монда йөрүләренә без бик шатбыз. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Балаларның иҗади сәләтләрен үстерүгә күп факторлар йогынты ясый. Аларны кызыксындыру, сәнгатькә җәлеп итү, талантларын үстерү шактый көч таләп итә. Республикабызда төрле түгәрәкләр, театр студиялары эшләп килә. Алдагы видеоязмабыз да Салават күпере театр мәктәбе турында. Казан шәһәренең Мәдәният һәм сәнгать университетында укыганда ук ул Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр спектакльләрендә уйный башлый. Шулай ук педагогик эшчәнлек белән дә шөгыльләнә. Сәхнәдә тәҗрибә туплагач, ул Казан шәһәренең Идел буе районы балалар сәнгать мәктәбенә эшкә килә. Балалар белән үзара аңлашу беренче көннәрдән үк уңышлы булды ди ул, һәм елдан-ел үз һөнәренә карата мәхәббәт артуын сизә. Кичкенә вакытта мин улы улыма әкиятләр сөйләргә яратам, үзем уйлап чыгарам. Аның исеме Салават. Мин Салават дип кушырганмысың? Мәйтәм, нигә Салават дип кушым инде? Салават күпере дип кушсаң да була. Аннары уйлап куйдым, Салават күпере бит инде ул төрле төсләрдән тора име? Безгә дә бит инде укырга төрле балалар килә име? Алар төрле нәселдән, төрле телдә сөйләшәләр, төрле яшьтә. 7 ел уку, ел сайын фәннәр артып бара. Сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы. Ел сайын имтихан, зачет бирәләр. Спектакль чыгаралар, әти-әниләр өчен ачык дәресләр күрсәтәләр. Әйтерсеңлә, сәхнәгә чыгарга түгел, космоска очарга әзерли улаларны. Бүгенге көндә мин шутлап чыгардым, без инде 36 конкурста катнашканбыз менә бу ярты ел эчендә, әйме? Группада безнең барлыгы 150 бала, барлык шутласаң инде. 300-дән артык диплом безнең. Тәҗрибә туплау ягыннан дип конкурста катнашканда, алар анда да курку хисе күрмичә, үзләре менә бәйрәм итеп барабыз без анда. Бөтенесе матур итеп киенеп киләләр. Мин инде аларны шат күңел белән каршы алам. Төрле яктан талантлы балалар бәйге фестивальләрдә катнашуны зур бәйрәмгә әверелдерә. Һәрбер конкурста катнашканнан соң балаларның үсешен күрәм ди укытучылары. Белгәннәрен җиткерү анда канәгатьләнү хисләре уята. Үзләренә күбрәк ышана башлыйлар. Алар өчен шундый нык тәҗрибә ул. Алар бит инде сәхнәгә чыгалар. Анда жюригә карамый тамашачы да утыра. Алар ияләшәләр тамашачы каршында катнашырга. Һәм инде шушы конкурслардан соң аннары спектакль куя башлаганда аларда курку халәте юк. Алар ул курку халәте турында гомумән дә уйламыйлар. Чөнки алар өчен инде ул
туганнан бирле сәхнәдә булган кебек тоела инде, әмма беренче чиратта мин һәрвакыт әйтәм, безнең өчен практика кирәк. Беренче чиратта тәҗрибә туплыйбыз балалар дип әйтәм. Спектакль куйганда һәрбер роль зур, мөһим урынны алып тора. Тормышта без төрле рольләр уйныйбыз, төрле бурычларны башкарабыз, билгеле бер тәҗрибә алабыз. Һәм әгәр тормышка театральләштерелгән тамаша буларак карасак, үзеңдә һәм кешеләрдә күп кенә сәләтләр, мөмкинлекләр ачыла дип аңлатам ди ул. Мин үземә шундый төп максат итеп куйдым, баланың шәхес икәнлеген аңлатырга үзенә. Балалар, сезнең өчен һәрбер рольдә ул төп роль. Чөнки менә шушы рольне уйнамасаң син, спектакль безнең булмас иде дим. Алар инде бик теләп йөриләр, йөгереп киләләр, дәрес бетсәк, әйдәгез тагын 15 минутка гына булса да тагын әзрәк торыйк әле диләр. Укытучы буларак даими үсештә, балалар белән аларның үз телендә төрле темаларга сөйләшә. Чөнки бу аларда әдәбиятка карата да мәхәббәт уята. Алар яратмасалар да китап укырга, алар китап укый башлыйлар. Алар журналлар укый башлыйлар, менә иҗади журналлар мәсәлән, әйме. Алар музейларга йөри башлыйлар, театрларга йөриләр. Аларның эстетик зәвыгына йогынты ясый алган педагог булырга омтыла. Ул тормышның ямен шуннан күрә. Ярый әле театр бүлеген үзем тәмамлаганмын димәйме? Үзем актер булып та эшләгәчтен инде, әйме. Төрле концерт чараларында катнашкачтын да минем үземнең практика булгачтын, миңа җайлы балаларга аңлатырга. Һәм мин балаларны аңлыйм, аларның менә ул борчылганнарын, аларның кәефләрен. Алия Галиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бүген 15 май халыкара гаилә көне. Күркәм эшләр эзеннән сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы гаилә кыйммәтләрен саклауга багышлана. Сәхифә геройлары Балтач районыннан күп балалы гаилә Энҗе һәм Раушан Хәлиловлар. Good morning. Сабыйларның үтә дә сизгер күңелле булуларын яхшы беләбез. Дәресләрне шулай кызыклы, ихлас итеп, бары тик үз һөнәрен һәм балаларны яратучы кешеләр генә алып баралар. Энҗе Хәлилова белән танышуыбыз ул эшли торган балалар бакчасыннан башланды. Мин белемем буенча инглиз теле укытучысы. Ләкин менә шушы кичкенә балалар белән эшләү күпкә кызыграк һәм күпкә рәхәтрәк. Чөнки балаларның күзләренә карауга инде аларның синнән нәрсә көткәне аңлашыла. Бары тик алар белән ихлас булырга һәм балалар телендә сөйләшергә генә кирәк. Үзегездә эш бала әнисе бит әле. Менә шу балалар яратуыгыз ул сезнең табигатыгызда дигән сүз. Бәлки шулайдыр. Энҗенең эшендә генә түгел, эштән соң вакыты да балалар, аларны кайгырту, тәрбияләү мәшәкатьләре белән тула. Бүгенге тапшыруыбыз каһарманнары Балтач районының Шепья авылында яшәүче Хәлиловлар. Аларның үзләренең 3 балалары үсеп килә, тагын бер өлкән кызлары Гүзәл Казан студенты. Булай аерып әйтүнең сәбәбен соңрак белерсез. Җәй көне мәктәбебездә капиталь ремонт башланды. Һәм безгә инде эшләргә Раушаннарның бригадасы ут кертергә килделәр мәктәпкә. Шунда инде мин аны сразу күреп алдым. Ул шундый кызыл футболкадан, комбинезоннардан иде. Ул да инде шыпырткына мине карап биргән. Бу гаиләдә матур гадәтләрнең берсе актив яшәү рәвеше алып бару. Төгәлрәге спорт белән шөгыльләнү. Күзендә бай шөгыльләнергә яратам мин. Бала инде миннән күреп шул минем артан калмадылар инде алар. Йөгергә дигәндә йөгергә чыктылар, шаңга дигәндә шаңга чыктылар. Вот шулай итеп балалар да киреп киттеләр спортка. Раушан уллары белән даими рәвештә шаңгыда йөри, уңышлары да җитәрлек. Мин спорт белән шөгыльләнгәч, минем белән күп кеше дуслашасы килә. Һәм дә спорт миңа сәламәтлек бирә. Әти белән әни минем өчен бик зур авторитет. Әти бик батыр, бик үзенең сүзендә тора торган кеше. Әни кирәк булганда җылы сүз белән подбодрить итә. Исламда калышмый. Сиңа шулай көндәш булырлык бармы соң сыйныфыңда тагын? Юк, мин генә йөрим. Син генә яхшы йөрисең шундыймы? Нишләп шулай яхшы йөрисең икән соң син? Концентрировкаларга барам. Хәзер микрофонны кечкенә кыз Адиләгә бирик.
Дөньяга авыз салдым. Мен татар гаиләсендә. Әти әни өйрәтте татар яшәргә. Кызлары Гүзәл гаилә өчен бик кадерле кеше. Әти-әнисен югалтқаннан соң, аны Энҗе белән Раушан үз канатлары астына ала. Мин кияүгә килгәндә инде Гүзәл бу идея бар иде инде ул. Әле Раушанның апасы исән иде. Һәм бер елдан ул яман шиш авыруыннан үлеп китте. Һәм Гүзәл 5нче класста вакытта әтисе дә кинәт кенә йөрәк авыруыннан үлеп китте. Һәм без инде ул вакытта икедә уйламыйча Гүзәлне үзебезгә алырга дигән фикергә килдек. Хомасан кунакта булгач монда бөтен нәрсә үземнең өйдә кебек булды. Бу гаиләдә мин үземне үз кеше кебек хис итәм. Ике энем бар, бер сеңлем бар. Без алар белән Хомасан уйныйбыз. Кичкенәдән бирле Әмирне дәгән исламны да минем белән бергә үсте. Хәлиловлар гаиләсенең киң күңеллелеген раслаучы тагын бер дәлил. Алар белән бер йортта Раушанның әнисе Сания апа да яши. Син нәрсә ясыйсың, кызым? Чәй эчәсегез килмиме? Кайнана белән килен мөнәсәбәтләренең уңай үрнәкләре бар бит дип әйтик әле, оныткан кешеләр өчен. Аның инде тәҗрибәсе дә зур, ул безне дә тәрбияли, балаларын да тәрбияли. Һәм балалар кайтып кергәч тә минем беренче барыгыз әбиегезгә, әби без кайттык дип әйтегез дибез инде. Бер нәрсә алсалар да барыгыз әбиегезгә күрсәтегез дип. Алар беренче, алар инде балалар шуңа өйрәнгән. Алар үзләре дә беренче әби янына йөгерәләр. Гаиләнең таянышы ул Сания апа. Минем улым бәхетле итәр өчен миңа киленне сайлап алды, үзенә ошаганын, яратканын. Аңгар ошагач миңа да ошады, без талашып нитеп тормыйбыз, килешеп, матур итеп яшибез инде хәзергә көнгә хәтле. Балаларны үзебезнең үрнәктә үстерсәк, аларны инде үзебезне, өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәтсәк, хәзерге булган тормыштан канәгать булырга өйрәтсәк, шул Бергә балалар белән эш биткәч җыелабыз һәм дә фикерләшәбез. Булган көннәрне, булган элеккеге вакытларны искә төшереп алабыз. Бу безнең өчен бик кадерле мизгелләр. Татулык, сәламәт балалар, хөрмәт, мәхәббәт, тормыш гөрләп барсын өчен, җанга рәхәтлек бирсен өчен, гаилә әнә шундый булырга тиеш. Күркәмлеккә омтылып яшик. Ания Гыйбадуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Балтач районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шишмәләрдә чылатырга битемне, учларыма иң саф, иң пак су салам. Бер йотымга сыяр иде бар сүзем, бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Күп кирәкми, кадере юк артыкның, бер генәдер бар асылы хаклыкның. Хаят утларында янып ялыктым, бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Сүз хәрефләр арасына күмелдем, үзгәләнми торамыны күңелем. Чәчәкләрдән шигырь үреп йөрермен, бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Һич кирәкми асыл таш та, байлык та, хикмәт дигән хәзинә бар халыкта. Охшап кала язганмын бит балыкка, бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Ни хәл итим, бер китәрмен дөньяда. Һәм кыйлыр бар хәзинә учлардан. Үлем алды сусыны күк бу мизгел. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган.